Hürmetli televizor qarawçılarыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мен Эльвира Камалетдинова. Бүгін 15 февраль, 10 елға сузылған Афган сугышы тәмамланган күн бүгін. Күз яшьләре, жан яралары, 20 яшьлек солдатларның шигәләрендәге шал чәчләре, Кара тюльпан дип исемләнгән самолетларга салынган 14 000 табут. Әлеге уңайдан шәһәрнең Кара Ләлә һәйкәле янында бүген митинг узды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. 1989 елның бу көнендә Афганстаннан Совет гаскәрләрен чыгару тәмамлана. Совет армиясының соңгы батальоны Афганстаннан чыкканга 32 ел үтте. 700 меңнән артык Совет солдаты һәм офицеры Афган сугышы аша үтте. Меңнәрчә хәрби солдат үз бурычын үтәп, антка тугры калып гомерләрен бирде. Ул чакта бу көн 10 елга сузылган авыр сугыш бетүгә шатлану көне дә булган. Шул ук вакытта ул кайгы хәсрәт көне, чөнки интернационалист сугышчыларның барысы да туган илгә исән-сау әйләнеп кайта алмады. Әлеге сугышта Азнакай районыннан 288 кеше катнашты. 6 интернационалист сугышчы ерак илне саклап үз гомерләрен бирде. Сүз уңайыннан 185 райондашыбыз Чечняда барган сугышта катнашты. Шуларның 3-се хәлак, берсе хәбәрсез югалганнар исемлегендә. Бүгенге көндә җирлегебездә 200дән артык афганчы гомер итә. Афганстанда хәлак булганнарны һәм сугыштан соң үлгәннәрне хәтердә саклыйк. Исән-сау кайтканнарның барысына да рәхмәтләребезне җиткерәбез. Үз гомерләрен биргән 6 егетебезнең әниләренә, тиләренә дә тирән хөрмәтебез барып ирешсен. Дорогие солдатские матери, дорогие нам, моему сердцу школьники, я поздравляю вас всех с этим дорогим для всех нас присутствующих днем вывода войск из Афганистана. Все из нас, хотя бы из учебников и фильмов, представляем, что это такое война. Эта война афганская, это тяжелая война, которая длилась долгие годы, унесла более 15 тысяч ребят. Конечно, слезы матери ничто не осушит. Нельзя забыть наших дорогих нашему сердцу сыновей, отцов, братьев. И в этот день я хочу выразить свою благодарность всем ребятам, вернувшихся с Афганистана, нашей администрации, органам социальной защиты и ребятам за помощь и заботу, которую они оказывают нам, поддержку, которую они оказывают нам ежедневно. Спасибо вам большое. Район җитәкчелеге, Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераннары, локаль сугышта катнашучылар, оешма предприятие һәм мәктәп укучылары, җәмәгать оешмалары вәкилләре дә бар иде. Тош! Пли! Тош! Тош! Пли! Бердәм Россия сәяси партиясының җирле бүлекчәсендә депутатлар тарафыннан азнакайлыларны кабул итү дәвам итә. 12 февральдә Бердәм Россия партиясының Азнакай җирле бүлегендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев халыкны кабул итте. Аңа төрле гозерләр, үтенечләр белән 16 райондашыбыз мөрәҗәгать итте. Аларның күбесе сәламәтлекләре какшау сәбәпле тиешле дәвалау курслары үтү, медицина тикшеренүе узу яки операция ясату өчен матди ярдәм сорап килгәннәр. Депутат үзенә мөрәҗәгать итүчеләрне игътибар белән тыңлаганнан соң күп кенә сорауларны урында ук хәл итеп, ярдәм булачагын белдерде. Инде төзелеш, ремонт эшләре, су кертү һәм башка көнкүреш мәсьәләләрен хәл итүдә ярдәмне ул район җитәкчеләре һәм белгечләре белән өйрәнеп, мөмкинлектән чыгып хәл итәчәкбез дип җиткерде. Шимбә көнне Татарстан чаңгы юллары республика масса күләм ярышлары зур спорт бәйрәме оештырылды Азнакайда. 39-нчы Бөтен Россия масса күләм чаңгы ярышы кысаларында үткән Татарстан чаңгы юлы 2021 ярышларында Азнакай шәһәренең 21 гомуми белем бирү мәктәбеннән һәм Азнакай политехник техникумыннан укучылар, оешма предприятие вәкилләре, район җитәкчелеге катнашты. Демография милли проектының спорт тормыш кагыйдәсе федераль проекты кысаларында оештырылган ярышларны ачу тантанасында муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашып, катнашучыларга рәхмәтләрен җиткерде. Лыжня России, без инде һәр вакыт аллап зур итеп аны үткәрәбез. Бөтен командаларда катнаша. Беренчедән инде бик зур рәхмәт мәктәпләребезгә, укытучыларыбызга, балалар, монда инде шәһәребезнең, Актүбәнең, авылларның командасы, шулай инде менә оешмалар бик күп килгән.
Бүген менә барыгызга да бик зур рәхмәт. Ярышларда мәктәп укучылары да, өлкәннәр дә үз яшьләре буенча төрле дистанцияләрдә узыштылар. Я лыжным спортом занимаюсь уже со студенческих лет. Это 88-89 года. Лыжный спорт, я считаю, самый полезный спорт для здоровья. На лыжах работает все. Сердечно-сосудистая система работает, руки работают, ноги работают, поясница, пресс. Ну, в общем, самый лучший спорт для здоровья. И рекомендую всем заняться лыжным спортом, чтобы быть здоровым, как вы знаете, в здоровом теле, здоровый дух. So'nggi topqir maktabda shusamda mana bugun shong'i yorishida kelirga bo'ldim. Chunki mening ko'nglim o'sha shong'ida yorishasim kelar. Motor etib o'rinlar olib, prizli o'rinlar olasim kelar. Bugun unishi bo'lsa-da, suiverniy tugul boshlab boramiz. Лыжа bizning oilamizning eng yaratgan shug'ullarimizning birisi. Biz Oznaqay birinchi o'rta maktabida 4 qiz donliqli lыжницалар bo'ldik. Barimiz da lыжаны yaratib, Oznaqay rayonida birinchilikni tutib lыжа shudik. Endi mana hozir ulkan yoshga yetuvimizga qaramasdan har yilni shusha har o'tkazilgan lыжа yarışlarında qatnashamiz, bek tilab kelamiz. Biz yaştan maktab yaşından şuşu lыжа bilan shug'ullandik. Rayon uchun yarışlarda qatnashdik. Rayon donini защищать etdik. Respublikada birinchi, ikkinchi o'rinlarni olib qaytaydik Urajay komandasында. Иң көчлеләр үз яшьләре арасында алтын медальләргә ия булды. Участников очень много, около 600 человек. Праздник такой. Вот поэтому лыжный спорт у нас в Ознакае поставлен очень хорошо. Иң яшь катнашучы номинациясендә Мурат Халиков танылды. Ул Ознакай шәһәренең 8нче урта мәктәбеннән. Шушында ул ГТО мәйданчыгында эшләде. Теләге булган һәркем шаңгы буенча нормативларда тапшырды. Якшәмбе көнне Ишкеев исемендәге ял паркында Ознакай муниципаль районы башлыгы кубогына картинг буенча 10нчы кышкы ярышлар узды. Быелгы ярышлар районның 90 еллыгына, шулай ук Афганстаннан гаскәрләр чыгарылу һәм гашыйклар көненә багышлап үткәрелә, диде район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдинов. Ребята, самые такие азартные, мужественные ребята. В этом году мы поменяли место проведения. Если вы помните, мы проводили его на окраине. В этом году в центре города, чтобы было больше зрителей было. Оцените нашу трассу, скажите. Желаю, чтобы сегодня был настоящий праздник, чтобы не было ЧП и травм. С праздником всех! Ярышларда Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан 75 яшь спортчы пилот килгән иде. Аларның иң яшенә 6 яшь дип белдерде Ознакай картинг клубы җитәкчесе Ринат Җиханшин. Пока дети учатся ездить. Старые кадры у нас, которые спортсмены, они уже выросли. Сейчас у нас идет молодежь, как бы подготавливается к соревнованиям. Ну, надеюсь, у нас все будет в дальнейшем нормально. Ярышлар бик киеренке шартларда барды. Машиналар узышканда карлы-бозлы юлдан ычкыннар чәчрәп калды. Юлда гына түгел, руль артында утыручы спортчыларның күзләреннән дә чәчелә иде ул ычкын. Дөрес, араларында техникалары карышканнары да очрады. Әнә 20нче номерлы машина хәрәкәт итүдән туктап калып, ярыштан чыгарга мәҗбүр дә булды. Картингистлар арасында шактый гына озак шөгыльләнүчеләр дә бар. 16 яшьлек Ибатуллин Илхам техника белән 10 ел идарә итә. 2 ел элек әтисе Ильяс та кызыгып ярышларда катнаша башлый. 6 яшьтән заниматься итәм спорт белән. Республиканский масштабта да урыннар алган бар. Районда үткәндә тоже призовой урын алабыз. Күрше районнарда булганда да. Бу спорт безгә бик ошый. Быел менә үзем дә йөри башладым. Кызыгып киттем дә. Малай 6 яшендә, получается, мәктәпкә керде. Октябрьдә 7 тулды. 6 яшеннән картингта йөри башлады. Беренче тапкыр ул беренче заездында беренче урыннар алды. Ознакайда уже ала башлады. Бик ошый. Хәзер гаилә белән, әтисе белән малай икесе дә йөри хәзер картингта. Мужик кешегә, малай кешегә бик әйбәт әйбер инде ул. Машина рәтләргә өйрәнәләр, машина йөртергә өйрәнәләр, Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Тәҗрибәле картингистларга әле күптән түгел генә кушылганнары да бар. 5нче мәктәп укучысы Арсений карт-клубка узган ел гына килсә дә, бу ярышта инде ул үз төркемендә беренче булып килде. На гонках было участвовать хорошо и даже очень интересно. Было страшно, но я все-таки занял хорошее место. Первое в своей группе. И
второй среди всех участников гонки первого заезда. После просмотра телевизора очень понравилось это занятие и показалось очень интересно. И я решил записаться на него. Сами вы собираете машины, ремонтируете? Я помогаю ремонтировать свою машину и иногда помогаю другим. Ярыш көн дәвамында берничә сәгатькә сузылды, тик менә азнакай спортчылары өчен бу юлы уңыш елмаймады. Нәтиҗәләргә килгәндә, командалар арасында беренче урынны Урысуның Шмель, икенчене Сарманның Ялкын, өченче урынны Алабуганың Вираж клубы картинкчылары алды. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән мәгълүматларыбыз тәмам. Яңа эш атнасы сезгә бары тик күңелле хәбәрләр генә алып килсен дигән теләктә калып, саулашабыз. Исән-имин булыгыз. Внимание! Встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Азнакаева, Ленина 24, телефон 8 917 261 0058. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. «Колор» – еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нефче», драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет»
Строймаркет – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.